Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Без сезнең белән Казанның нәкъ уртасында дисәм дә дөрес булыр. Минем сул якта мәшһүр Ушкова йорты, уң якта Казан федераль университетының химия институты. Без сезнең белән хәзер Лобачевский исемендәге бакчада. Минем артымда Россия Фәннәр академиясенең Казан фәнни үзәге. Бу бина бүген фәнни үзәк булса да, ләкин баштан төзелгән чорда ул бөтенләй башка максатларда төзелгән була. 1838 елда, башка мәгълүматларга караганда 1839 елларда аны Казан губернаторы Семен Баратаев үзенә особняк итеп төзегән була. Аның вафатыннан соң ул бер хуҗадан икенче хуҗага күчә-күчә, төрлечә төзекләндерә, төрлечә үзгәртелә. Бер яктан аны өстәмә катлар төзиләр, икенче хуҗа аның артык дип саналган катларын киметә. Ләкин 1890 елларда ул инде менә без күнеккән менә шушы ничек дип әйтим, күренеш ала, күренешен ала. Менә шушы 1890 еллардан башлап монда Ксения кызлар гимназиясе урнаша. Казанның туристлар өчен бик танылган күп урыннары бар инде, әлбәттә. Ул Кремль дисеңме, ул Бауман урман урманы булды, урамы дисеңме. Ләкин алар кунаклар өчен матур итеп эшләнгән. Дөрес, аны кабул итәсең, кабул итәбез. Ләкин менә шәхсән мин үзем Казанга килгән елларда, инде Бауманны караганнан соң, инде Кремльләрдә булганнан соң, нәкъ шушы бинага берничә мәртәбә аяк атладым, укырга керү нияте белән, һәм хәзер сезне дә шунда чакырам, рәхим итегез. Бүген исә бу тарихи бинада Россия Фәннәр академиясенең төрле институтлары урнашкан. Мәсәлән, Арбузов исемендәге органик һәм физик химия институты, Завойский исемендәге физика-техника институты һәм башка һәм башка институтлар. Минем өчен исә бу бинаның кыйммәте һәм кызыгы шунда ки, мин Казанга 2008 елда аспирантурага укырга килгәч, нәкъ шушы бинада Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институтына укырга кердем һәм шул ук 2008 елда эшли башладым. Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институты исә бу бинага 1945 елда күченгән була. Сугыштан соң, 45 елда монда төрле фәнни оешмалар ачылганнан соң, Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм тарих институты да монда күчерелә һәм 90 елларның башына кадәр монда Россия Фәннәр академиясе составында эшләп килә. 1991-92 елларда Татарстан Республикасының үз Фәннәр академиясе оештырылгач, Тел институты Татарстан Республикасының үз академиясе составына кертелә һәм шунда эшли башлый. Шунысы кызык һәм безнең өчен бик мөһимдер дә инде. 91-92 елларда Тел институты, ул баштан Тел, әдәбият һәм тарих институты буларак билгеле була һәм күп еллар буе шулай эшләп килә. Менә 90 елларның башында Тел институтының составыннан телебезне, тарихыбызны төрле яктан өйрәнә торган яңа институтлар, яңа оешмалар аерылып чыга. Дөресрәге, тел институтлары аерылып чыкмый, ләкин Тел институтыннан хәзерге Мәрҗани исемендәге тарих институты, Мәрҗани исемендәге институттан Халиков исемендәге археология институты һәм шулай ук Тел институтыннан аерылып чыга безнең татар энциклопедия институтлары. Төрле чыганакларда төрлечә мәгълүмат бирелсә дә, якынча 1890 елларда бу бинада Ксения кызлар гимназиясе урнашкан була. Ягъни Россиядә Мария кызлар гимназиясе бер яктан эшләп килсә төрле шәһәрләрдә, Казанда да ул Мария гимназиясе була. Ләкин менә укучы кызларның һәм укыту ата-аналарның теләге бик зур булганлыктан, менә бу бинаны кызлар өчен урта уку йорты итеп оештыралар. Менә шушы 1890 еллардан башлап 1917 елгы гражданнар сугышына кадәр менә монда Казанның дворян катламының кызлары урта белем алалар. Укыган елларда да, эшләгән елларда да иң яратып йөргән урыннарның берсе менә бу фәнни үзәкнең китапханәсе булгандыр һәм китапханәнең уку залы, уку залы аеруча безгә якын иде. Чөнки монда татар телен өйрәнүчеләр өчен барлык шартлар тудырылган дисәм, һич ялгышмамдыр. Чөнки, әйтик, менә бу стеллажда ул заманнарда татар теленең һәм татар теле белән бәйле башка төрки телләрнең, күршедәге фин-угыр телләренең, рус теленең сүзлекләре, грамматикалары барысы да ачыктан-ачык куелган иде һәм кулланучы кереп, үзенә кирәк әйберне алып, менә шушы өстәлләргә утырып эшли ала иде. Бернинди формулярлар тутыру, ниндидер соратып, кайдандыр алу, аннан аларны яңадан бирү кебек бернинди процедуралар юк иде. Ул ягы белән бөтен әйбер кулланучыга, кулланучы өчен тудырылган. Һәм шуны да әйтергә кирәк, монда йөрүчеләрнең күбесе нәкъ Ибраһимов институтының хезмәткәрләре иде дә инде. Шуңа күрә дә бәлки мондагы китаплар күпчелек очракта нәкъ тел белгечләре, фольклорчылар өчен җыелган, тупланган булгандыр. Менә бу уку залының китаплар саклау ягында бүлмәсендә монда бик күп революция кадәрге әдәбият тупланган. Ул аерым китаплар гына түгел, аерым китаплардан бигрәк аның кыйммәте 1905 елдан алып татарларга газета-журнал чыгару рөхсәте бирелгәннән соң, менә нинди китаплар, нинди журналлар чыккан булса, вакытлы матбугатта шуларның бик күбесе менә бу китапханәдә бүген бар. Һәм текстологлар, иске журналистлар, хәтта журналистика тарихын өйрәнүчеләрме һәм башкалар менә монда килеп, шушы иске газеталарны, гарәп язуындагы газеталарны алып, үзләренә кирәк мәгълүматны да җыеп анализлый алалар. Шундый кызык мәгълүматка да юлыгасың. Бүген, әйтик, блогерлар җанлы ниндидер блоглар алып барганда, язылучылар сорауына тиз генә җавап биргәндә, элекке газеталарны карыйсың, алар да хәзерге блогерларга берникадәр охшаш икән. Чөнки менә Казан мөхбире газетасын карыйм. Менә монда җомга көнне чыккан булган, аның алдагысы ике көннән якшәмбе көнне үк чыккан. Һәм алдагы санны карыйбыз, монысы дүшәмбе. Дүшәмбедән соң шәршәмбе, ягъни атнасына 4 мәртәбә өр яңа саннар чыгып торган. Рус газеталары белән бик охшаш. Ни өчен дигәндә, барыбер татар интеллигенциясе бу әйберләргә игътибар иткән. Һәм кайбер очракта менә бу бизәлешләрне, нәрсәләрне ясаучылар да үрнәк алганнар инде. Һәм аннан икенче ягы да бар әле. Төркиядән дә газеталар булган, Төркиядән дә, Урта Азиядән дә ниндидер мәгълүмат килеп торган һәм теге әйтик, көнбатыш белән дә, көнчыгыш белән дә ниндидер шундый бәйләнешләр газеталарны формалаштыруда, оештыруда да ниндидер элементлар кертелгән инде. Һәр кешенең ниндидер үзенә тартып торган, ниндидер яраткан урыннары булырга мөмкин. Шәхсән минем өчен Казанга укырга килгән елларда һәм эшли башлаган елларда нәкъ шушы бина ничектер күңелгә кереп калды дип әйтимме. Менә монда минем килсәм, менә шушы Казанга күченеп елган ел, күченеп килгән еллар искә төшә һәм ниндидер җылылык барыбер бар. Һәм аннан тыш без китапханәгә дә килгәннәргә туры килә, безгә дип әйтәм инде, мин шәхсән үзем турында хәзер әйтәм. Шуңа күрә бөтенләй бу бина белән ничектер хушлаштык, моннан күченеп киткәннән соң монда артык кайтмыйбыз дип әйтә алмыйм. Һаман да килгәлибез. Менә сезнең дә бүген таныштырырга, монда яңадан шушы коридорлардан үтәргә тагын бер күңелле булды. Һәм шуның белән хушлашабыз, саубуллашам сезнең белән. Сау булыгыз.